Сымынға төшебіз Нурсия апай. Сугыш ятимнәрен барлыйлар. Әтиләре яу кырына киткәндә сабый булып калганнар. Инде 80 чиген узганнар. Шуларның берсе Миңлегөл апа Әшрәпова. Кара кагаз алсалар да, айтыр дип көтә ул әтисен. Көттім, мені көтмә, әни дә көттім, мен дә көттім. Көтмәсәм әтинәп кайт инде дип кычкырмасым самолетка. Минтимер аганың әтисенә дә улының үсеп егет булганын, гаилә корганын күрергә насыйп булмый. Әтисез үсте мен әни белән генә. Әнинең дә оягы авырту булды. Мин яшь, дөньялар начар, бит инде ул вакытта ашарга юк. Басудан иртән язда шәрик бәрәңге җыябыз тагын. Аны алмайтып шунда бер тимер кырыенда пешерә башлыйбыз инде. Моңа кадәр мемориал 4 авылга 1 колхоз үзәге саналган Олы Язда иде. Балыклы тарихын барлаучылар шуларның берсе Фирдания Нугаева. Авыл турында китапка мәгълүмат туплаганда каһарманнар исемлеген төзи. Рус, япон, беренче бөтен дөнья гражданнар, фин, бөек ватан сугышларында катнашканнарның кайсыларының оныкларына Әфганстан, Чечен җирләрендә яуда булырга туры килә. Барысының да исемнәре мәрмәр ташта. Сугыштан исән кайтканнар да инде бакыйлыкка күчкәннәр. Янда безнең бабай. Минем бабай Шарафи Бадри. Ул сугыштан яраланып кайткан. Аннан соң председатель булып эшләгән. Мин аның сугышта булуы белән горурланам. Тылдагы авырлыклар хатын-кызлар, балалар җилкәсенә төшә. Алар да онытылмый. Бабалары, әтиләре исемен мәңгеләштерүдә һәркем үз өлешен керткән. Авыл халкы белән бергә киңәшләшеп эшләгән эш. Без моны инде эшләдек үзара салым акчасына. Урал колхозы ярдәме белән менә шундый матур гына комплекс килеп чыкты. Халык инде рәхмәт дип әйтәм, бик шаттылар. Инде бу яшьләргә дәгән, киләчәк буынга дәгән патриотик тәрбия булсын дип тагын эшләнгән эш инде. Бөек җиңүнең 75 еллыгына мемориал янына авыл халкын җыя алмаганнар. Тож вирус киртә була. Куркыныч тәмам үткәч, тантаналы рәвештә ачарга ниятлиләр. Иң мөһиме хәтер исән. Мемориал мәчет каршында булып, күгәрченле кара мәрмәрдә манараның ярымайы чагыла. Сугыш корбаннарын дугадан да үзмиләр авылдашлары. Күкмара районыннан Фәнзилә Салихова, Нәзир Ногманов, Татарлар.